Мачлар, абыстайлар, куера диләр. Беренче карашка самими генә, гади генә булган халык санын исәпкә алу инде. Һәр халыкның әлбәттә инде күп санлы, куәтле, көчле буласы килүе табигый. Әмма бу көчне дөрес, чын асыл хакыйкать белән расламау очраклары да күзәтелә. Менә бу чираттагы халык санын алуның мөһимлеген политолог, тарихчы буларак аңлатып, ачыклап узудан башлап җибәрсәк бик урынлы булыр, шулай бит? Халык саны алу, ул гомумән иң беренче инде дәүләткә кирәк. Ни өченки дәүләт шутлап чыгарга тиеш, нихәтле безнең хәзерге көндә Рәсәйдә халык яши икән. Ул теге гомумән статистика, иң дөрес статистика шутланыла, чөнки безнең теге төгәл генә саннар бик юк. Менә хәзерге көндә нихәтле Рәсәйдә яши дип сорау тулса, ул теге цифрлар дип әйтәйек инде аерылып тора. Кайберәүләр 145 миллион ди, кайберәүләр 147, кайберәүләр 140 миллион ди. Ул төгәл цифры юк. Инде менә халык саны алган вакытта гына ул безнең төгәл саннар дип исәпләнә һәм документларга кертелә. Нигә ул безгә менә бүтән милләтләргә, бит татарларга, бүтән Рәсәйдә яшәгән милләтләргә кирәк халык санында катнашырга. Чөнки беренчедән ул безнең реаль ситуациябызны күрсәтә. Менә без бит инде теге икътисадта нәрсә һәр халык, һәр дәүләтнең шутлайлар теге внутренний валовой продукт, нихәтле байлыгы бар дип. Шулай ук менә халык саны алган вакытта да безнең нихәтле саныбыз, менә шу хәтле байлыгыбызны без күрсәтә алабыз, көчебезне күрсәтә алабыз. Ул теге абстракт цифрлар гына түгел, бар теге этник потенциал дигән шундый термин бар бит. Менә Рәсәй эчендә нинди халыкның саны күбрәк, аның шулай ук сәясәткә дә вазгыяты күбрәк була һәм үзенең хокукларын якларга да мөмкинчелекләре күбрәк туа. Саулырак итеп әйтә. Саулырак та менә без үзебезне бит еш кына горурланып әйтәбез, без Рәсәй эчендә икенче санлы халык дип, татарлар. Менә безгә бу планканы беркайчан да төшереп калдырмаска кирәк, чөнки ул безнең ниндидер аерым махсус ролебезне күрсәтә бу Россия Федерациясе Ул эчендә. ниндидер мактану өчен генә түгел, ул Юк. икътисад дисеңме, сәясәт дисеңме, барсы өчен дә кирәк, шулай бит? Шуңа күрә бит инде әлбәттә безне теге Мәскәүдәге дә безнең Мәскәү түрәләре искә төшергән вакытта да алар иң беренче әйтәләр, татарлар анда мөһим роль уйный хәзерге көндә дә Рәсәйдә. Анда чит илгә чыгып китә, анда безнең Рәсәй тышкы эшләр министрлыгы дип әйтә, Министерство иностранных дел. Ул вакытта бүтән мусульман илләре белән мөнәсәбәтне арттырганда, алар иң беренче татарларны кулланалар. Чөнки без мусульманнар, төркиләр һәм безнең саныбыз да күп, безнең республикабыз да көчле. Менә без инде анда көчле булмасак, безнең саныбыз булмаса, безне инде беркем дә ул вакытта әлбәттә кулланмас иде. Аннары икенче сәбәп безнең, өченче сәбәп уже китте инде, без үзебезнең милләтебезне ул вакытта мобилизациягә бирә алабыз. Безнең кызганычка каршы гади тормышта үзебезнең милләтебезне күрсәтергә мөмкинчелекләр бик юк. Менә ул Россия конституциясына кертелгән. Һәр кеше үз милләтен билгеләргә мөмкин дип ирекле рәвештә, ләкин һәр кемне тормышта андай мөмкинчелек безнең хәзерге Совет заманында күп паспортларда милләт юк. Менә аның өчен көрәшәбез инде, күп халыклар аның өчен көрәшә, ләкин хәзерге көндә ул кайтартылмады. Шуңа күрә менә 10 елга бер тапкыр үткән вакытта, халык саны алган вакытта без үзебезнең милләтебезне Рәсәй хөкүмәте алдында ачыклык рәвештә әйтә алабыз. Менә үзебезнең милләтебезне күрсәтә алабыз. Бу теге ничек дип әйтәм, психологик яктан да бик мөһим фактор. Чөнки менә Татарстаннан яки татарлар күпләп яшәгән төбәкләрдә, Татарстаннан тыш һәм татарлар күбрәк яшәгән төбәкләрдә, анда халык татарлар булса да, алар үзенең татарлыгын бик искә төшерә алмый, чөнки тормыш үзе шундый юнәлешләргә кертә аларны. Именно халык саны алган вакытта инде алар үзләренең татарлыгын искә төшерәләр һәм ул вакытта да татарлыгын сакларга аларга ниндидер ярдәм итә. Менә ул мобилизация үткәрә кирәк. Һәм дүртенче сәбәп инде без үзебезнең саныбызны күрсәткән вакытта, без алдагы вакытта үзебезнең хокукларыбызны якларга безгә җиңелрәк булачак. Әлбәттә, мәсәлән, без 5 менә соңгы халык саны алган вакытта Рәсәйдә 5 миллион 400 мең татар яши икән. Без ул вакытта әйтәбез, Рәсәйдә 5 миллион 400 мең татар яши. Менә безгә үзебезнең милли хокукларыбызны яклар өчен, үзебезнең мәдәниятебезне саклар өчен, телебезне саклар өчен менә шу хатлы мәктәптә укытучылар кирәк, шу хатлы китаплар кирәк, дәреслекләр кирәк дип әйтә алабыз. Һәм шул вакытта да әйтә алабыз, безнең дини яктан да хокукларыбыз бар. Әлбәттә, шунага таяна алабыз. Һәм бишенче сәбәп инде үзебезнең саныбызны күбәйткән саен, ул безгә һәр татар кешесенә ниндидер горурлык тудыра. Менә кече генә мисал,
Хәзерге көндә Рәсәйдә әйтәләр инде икенче сан менә татарлар белән бик ярыша Украин халкы. Алар 3нче урында хәзерге көндә Рәсәйдә. Соңгы елларда аларның саннары күбәйде, ләкин Рәсәйдә күпчелеге украиннар алар үзләренең милләтен Украинда күрсәтергә кыенсына яки курка дип әйтәйек тә, алар күбесе урыс дип языла. Нигә? Чөнки аларның инде үзләренең теге ичке тышкы сәяси сәбәпләр аркасында. Менә безгә дә үзебезнең халкыбызны санын күбрәк күрсәткән саен без үзебезнең менә шундый яшерен торган татарларны дип әйтәйин, үзенең татарлыгын яшергән татарларның ниндидер хисләрен тудырырга безгә җиңелрәк булачак. Аларның менә күрәләр икән, татар халкы күп икән, көчле икән, әйдә мин дә үземнең татарлыгымны искә төшереп, милләтемне яшермәем икән дип, безнең ниндидер аналарны, менә шул яшерен татарларны үзләренең милли узаңын үстерергә ниндидер ярдәм итә алабыз. Һәм дөрестән дә инде менә безнең ул бит әле сонлыкта гына түгел, көчле булуыбызда, бердәм булуыбызда да монсы да бик зур әһәмият ия шулай. Менә безнең республикабызның дәүләтчелеге булуы, президентыбыз булуы, булар бүгенге көндә менә шушы сәясәттә бары тик Татарстан гына үзенең президенты яна. Һәм шушы постны саклау буенча да хәзер мөһим безнең менә нәкъ шушы татар булып язылуыбыз турыдан-туры бәйле менә бу нәрсәләргә дә, шулай бит? Әлбәттә, без үзебезнең менә хәзер 10 ел менә бу президентлар калмай икән милли республикаларда бу канунга инде 11нче ел китте, чөнки 10нчы елның азагында бу канун кертелде, 15нче елда уже президентлар калырга тиеш түгел. Хәзер көндә Татарстанда бар, менә хәзер яңа канунны чыгарып маташалар әйбит. Татарстанның да президенты юкка чыгарга мөмкин статусы, ләкин без менә 10 ел буе көрәшәбез шуның өчен. Алдагы вакыттагы да кулыбызны салмаспыз дип өметләнәм, ләкин килеп чыкмаса да без ул вакытта үзебезнең горурлана алабыз. Менә татарлар 10 ел буе менә бу канунга каршы чыкты. Бер халык та Россия эчендә үзен шул хатны яклай алмады. Ул бүтән республикаларда тоже каршылыклар булды, ләкин берсе дә беркемдә көче җитмәде. Нигә безнең көчебез җитте? Чөнки безнең саныбыз күп. Чөнки без көчле, бай халык. Татарлар хәзерге көндә алар күпчелек теге ничек дип әйтәйем, түрәлектә дә, зур бизнес компанияларда да алар беренче урында алмаса, икенче урында күп җирдә эшлиләр. Шуңа күрә дә без ул вакытта үзебезнең көчебезне шунда менә туплай алабыз. Әлбәттә безгә бердәмлек кирәк, бердәмлек җитеп бетмәй, чөнки татарлар алар кайвакыт үз милләте өчен кайгырмайлар, алар бүтән мәнфәгатьләргә бүленәләр, теге таралалар дип әйтәйек инде. Менә ул вакытта да халык санын алу катнашуда ул ниндидер мобилизация була. Менә мин аны күбрәк сайлау белән дә чагыштырырым. Сез бит менә һәр кеше 5 ел саен сайлауда катнашырга бара. Без анда депутатларны сайларга мөмкин, без анда президентны, калганнарны. Ләкин безнең үзебезнең милләтебезне сайлауга ул 10 елга бер тапкыр гына була. Халык санын алуга анда. Менә минем фикеремчә, бу менә бу сайлауга караганда ул мөһимрәк. Чөнки сайлауны анда дөрес әйтәләр, теге безнең өчен дә шутлап чыгаралар, анда дөрес түгел, фальсификация дип. Ләкин халык санын алган вакытта ул безнең тормышыбызга күбрәк йогынты ясый беренчедән, икенчедән, минемчә анда менә бу проблем регионнарны карамасак инде Башкортстанның бүтән регионнарда анда бу теге дөресрәк, төгәлрәк бара дип әйтәм мин. Шуңа күрә үзебезнең милләтебезне саклау эшендә менә бу халык санын катнашуында һәр кеше, гади кеше үзенең катнашын күбрәк күрсәтә ала. Менә диндә инде шундый төшенчә бар, диннән чыккан кешегә рәсми рәвештә диненнән баш тарткан кешегә мөртәт диелгән, тамга тагыла. Яна үзенең милләтеннән чыккан кешегә дә ниндидер бер хәсрәт бит инде ул үзенең милләте өчен югалту да бер караганда яна. Һәм шул вакытта бер сату да кебек тоела ул миңа үзенең милләтеңне, әби-бабаңнарның мирасын, аларның калдырган ниндидер сиңа байлыктан баш тарту бит инде бер караганда. Ул комплекс, минемчә ул даже комплекс. Ну, аны Чингиз Айтматов, бөек кыргыз язучысы, аның янисе исегезгә төшерәм, татар булган. Ул менә шул маңкорт дигән терминны уйлап чыгарган, точнее ул уйлап чыгарман, ул аны элек кыргызларда, казакларда булган, ләкин менә бөтен теге җәмгыять тарафында ул термин кирип китте. Хәзер без аны кулланабыз, бит үзенең тамырларын оныткан кеше, маңкорт кешесе. Маңкортны мин исегезгә төшерәм, кем ул? Ул казакларда, кыргызларда элек шундый ваҗига булган инде, бит пленга эләккән кылларны, аларны ком эченә керткәннәр дә, чәчләрен алганнар да, башларына тире кидергәннәр. Менә аның чәче үсеп, шул баш эчендә кысылган һәм шуның аркасында бит ул үзенең элеккеге тормышын оныткан. Ул теге хәзерге көндә әйткәндә зомбига әйләнгән. Менә шундый кеше, менә бу Чингиз Айтматовның әсәрендә ул үзенең әнисен үтерә, чөнки үзенең элеккеге тормышын оныта. Менә безгә дә шуңа күрә маңкорт дип әйткән вакытта, менә шул әсәрдәге маңкорт кеше буларак үзебезнең
милләтебезгә карата хыянәт эшләмәскә иде. Әйбет үзебезнең ялгышлыгыбызны, үзебезнең тарихыбызны онытып, милләтебезне онытып, чөнки ул вакытта без бит ничек дип әйтәйем, бүтән кешегә генә рәхәтлек эшләмәс, без үзебезгә зыян китерәбез. Кемнең үзе милләт өчен горурлыгы юк икән, аның ниндидер эчендәге фундаменты югала, теге әйтәбез, стержень югала, юкка чыга. Менә без хәзер иң алга киткән милләтләрне карасак әйбит анда, японнарнымы, анда американнарнымы, кытайларнымы, аларның индусларнымы карайык әйбит, анда мин Европадагы илләрне әйтеп тә тормыйм, англичаннарны, аларны бөтенесенең дә милли горурлыклары нык көчле, милли хисләре, глобализация дөньясында яшәсәләр дә, милләтчелек анда көчле. Чөнки кеше башта үзенең эчендә шундый стерженьне таба, фундаментны таба, үзенең кем икәнен белә һәм шунага таянып, ул алдагы үзенең тормышында билгели башлый, ниндидер киләчәкне үзенә планлаштыра һәм шул киләчәкне тормышка ашырырга менә бу элеккеге аның мирасы анага ярдәм итеп тора. Әлбәттә, без тарихта гына чукынырга тиеш түгел, без алга да карарга тиеш. Менә без кайбер бүтән халык вәкилләреннән көләбез, алар гел теге тарихта гына чукыналар, ә үзләренең киләчәкләрен күрмиләр. Менә без татарлар алардан нәрсә белән аерыла, без үзебезнең тарихыбызны да беләбез. Һәм ул вакыттан ныграк та өйрәнергә тиешбез. И алга да карыйбыз. Ул вакытта үзебезнең көчле республикабыз бар, үзебезнең горурланабыз. Шуңа күрә безгә менә бу эшне дәвам итәргә кирәк. Ә бу эшне дәвам иткән вакытта, тагын бераз кабатлайм, һәр гади кешенең иң беренче адымы ул менә алдагы вакыттагы халык саны алуда катнашырга, татар дип язылырга, туган телен татар теле дип язырга, белгән телләр арасында татар телен иң беренче позиция куярга. Менә сез бик кызыклы чагыштырып китердегез Чыңгыз Айтматовның Маңкорт дигән әсәре. Маңкорт ясарга теләүчеләр бүген дә юк түгел инде халыклардан. Чөнки кеше белән идарә итү бик җиңел бит ул инде. Мирасын белми, узганын белми, ни кушасын шуны эшли һәм теләсә кая иярә инде. Бик җиңел андый кеше белән. Рухсыз кеше дияргә мөмкин ана инде. Һәм кызганычка каршы менә бүген шул эшне алып баручылар да юк түгел. Бу инде әлбәттә шушы катлаулы вазгыятьтән, сәясәттән файдаланып, этномародерларның да шуңа бер өлеш кертүчеләр дияргә мөмкин. Менә сез яңа гына Башкортстанда йөреп кайттыгыз, һәм гомумән республикабызның читләренә йөреп торасыз. Шуннан чыгып, менә аларның алып барылган эшчәнлекләре безнең республикабызда читтә нинди аларның хәзер эш алымнары, аларга ничек каршы торырга, гомумән кемнәр алар этномародерлар, шулар турында сөйләп китсәгез. Кызганычка каршы этномародерды без атыйбыз әйбит. Мародер сез беләсез инде әйбит, теге фаҗига вакытында, сугыш вакытында кешенең әйберен талаган, әйбит кешенең көчсезлеге белән кулланып. Монда да бу кешеләр, булар инде турыдан-туры кесәдәге байлыкны урламыйлар, булар милләтнең мирасын урлыйлар һәм милләтне урларга тырышалар. Шуңа күрә без аларны этномародер дигән атамаларга бирдек. Кемнәр алар? Иң беренче менә бу Башкортстандагы хезмәт иткән башкорт тарихчылары, филологлары, анда Салават Хамидуллин, Юлдаш Юсупов, Искәндәр Саидбатталов, Азат Ермулин һәм калганнар. Алар менә Башкортстандагы хакимиятнең көченә таянып, акчасына таянып, административ ресурс кулланып, алар Башкортстандагы безнең миллион ярымлык татарга пропаганда алып баралар. Сез татар түгел, татар дигән милләт юк, сез башкорт. Һәм бу вакытта алар үз фикерләрен генә әйтмиләр, менә хәзер сезнең белән радиода әйткән күк, алар именно административ ресурс аша кешеләрнең башларына, миңнәренә кереп, шул эш белән шөгыльләнәләр. Кызганычка каршы алар үзләренең кулларын бүтән регионнарга да сузды. Мәсәлән, Төмән өлкәсенә, анда алар татарлардан Сибир татары дигән халыкны аерырга тырыша, именно аерым халык буларак. Астрахань өлкәсендә алар ныгайларны кытыртып, тоже Астрахань өлкәсендәге яшәгән татарларны сез ныгай дип, ныгай яздырга дип чакыра. Ләкин Сибирдә, Астраханьда алар инде булай теге пропаганданы алып баралар, ә Башкортстанда алар административ ресурс кулланып, хакимият кулларына кулланып, үз эшен китереп баралар. Менә әле мин дөрес әйттегез, җәй көне дә, анасын әле көз көне дә Башкортстанны беренче тапкыр урадым. Кызганычка каршы халык арасында менә моның аркасында каршылыклар туып бара. Мин аны нәрсәгә әйтәм? Мин менә күпчелек элекке вакытта кешеләр аралашканда милли мәсьәләне күтәрмәсәләр дә, менә мондый гади халык арасында мин сизә башладым, гади халык та ул теманы күтәрә башлады һәм минем белән сөйләшкәндә үзләренең именно кызганычка каршы ул хакимияткә генә каршылык түгел, ә башкорт халкына да үзенең ничек дип әйтәйем инде, претензия тәэсирен әйтә башлады. Мин аңлыйм, ул гади башкорт халкы анарда гаепле түгел, ләкин аңларга кирәк, гади халык бит инде ул гади чарак уйлый, ул мондый ничтәлекләргә кереп тормый. Менә бу этномародерлар шуның аркасында, менә үзләренең пычрак эшләре аркасында инде менә халыклар арасында дуслыкны да бозалар. Менә соңгы арада мин кызганычка каршы күреп калдым, менә Башкортстанда бар
башкорт балалар өчен телевидение тамыр дип атала ит, менә монда Татарстанда Шаян ТВ сыман. Алар менә кызганычка каршы менә бу пропагандада балаларын да куллана башлады. Алар татар районнарына йөриләр, авылларга, райцентрларга баралар, көчләп балаларны җыялар анда. Бәләки балаларны, ул даже YouTube'та да сез күрә аласыз. Чакыралар да бәләки балаларны, менә сезнең күк студияга и сөйли башлыйлар. Сез беләсезме, сез нинди ырудан? Менә сез шундый ырудан, сез менә башкортлар дип менә килә 10-11 яшьлек балалар, менә шул 11 яшьлек балаларның да башларының шеретеп дип әйтәйин, миннәрен үзгәртеп, шулай итеп пропаганда алып барырга да кыенсынмыйлар. Менә уже мин инде моны чын-чыннан пычраклык эш белән шөгыльләнәләр дип әйтә алам. Инде анда административ басым турында, анда хакимияттәге басым турында мин аны әйтәсе дә юк. Кызганычка каршы кайбер күпчелек татар районнарында хәзер мәдәният бүлек мөдирләре яки мәгариф бүлек мөдирләрендә анда башкорт милләтенең вәкилләрен куйганнар. Алар инде менә шул нине алып барганда, шул сәясәтне алып барганда бик зур зыян китерәләр татарларга. Мин инде әйтә алам, бу халык саны алудан соң бетмичәк, бу дәвам итәчәк, бу ләкин инде ниндидер икенче формалар тормышка ашырыр. Менә мин шуның өчен хәзер бик кайгырам, үзебезнең якташларыбыз өчен Башкортстандагы бик көяләнәм. Менә нинди тормышта без яшәрбез халык саны беткәннән соң.